Көч-куәт җитәме соң? Җитә, әлегә җитә. Шартлар, уңай шартлар тудыралар монда бит инде ничектер. Әлегә җитә, киләчәге хәерле булсын. Хәзер бит артистларның райдер дигән әйбер бар. Татар артистларының. Салатның группасында мин кунак буларак концертларда катнашып йөрим. Анда эшләр өчен бөтен мөмкинчелекләр куелган. Яхшы гостиницаларда артистлар тора, ашау-эчү куелган, вакытында автобус килә, вакытында автобус алып китә. Бөтен эш югары дәрәҗәдә куелган. Шуңа күрә миңа кыен түгел, ни өчен дисәң, миңа олы кеше буларак инде хөрмәт белән карыйлар. Кайбер җырчылар, өлкән җырчылар бигрәк тә, безгә игътибар бетте, менә безне чакырмыйлар да радиоларга, телевидениегә дә, концертларга да. Э, яшьләр алдырып киттеләр, гел яшьләр генә сәхнәдә хәзер дигән фикерләр дә бар. Бүгенгесе көнне игътибар юк дип әйтүче җырчылар, алар үз заманында да игътибарсыз булдылар. Э, халык бит э, үзенең яраткан кешеләрен сайлап ала. Алар үзләре җырлаган вакытта да аларга игътибар булмады, чөнки халыкның күңеленә керәлмәгән өчен. Әле җырлау бит әле җырчы булу дигән сүз түгел. Бик күп җырлыйлар. Но җырчылары халык кабул иткән җырчылар аз. Бүгенгесе көнне алар безгә игътибар юк дип утырырга кирәкми. Аларның җырлау дәрәҗәсе шуның хәтле генә булган чөнки. Шуңа күрә халык аларны онытты. Күптән дуслыгыгыз барамы, Салават әфәнде Фәтхетдинов белән? Кечкенәдән үк беләм. Салаватны элек Тәтешедә эшләгән вакытымда да күргәнем булды. Монда конкурска килде ул Салават. Менә ул теге җырлап. Анда беренче урынга чыкты. Мин жюрида утыра идем. Салават ни өчен беренчедән халык белән исәпләшә. Теге акча эшләргә җырны бик акча эшләү ысулы итеп хәзер кеше әйләндерде. Ә ул җырны җырлар өчен, җырны яратып җырлый. Менә. Шуннан башка яши алмый, җырдан башка. Шуңа күрә аның җыры да матур, күңеле чиста булганга. Ул ниндидер матди яктан үзенә цель куеп, бурыч куеп җырламый. Җырны яратып җырлый, җыр эчендә яши ул. Белемле һәм училищеда укып чыккан, уку йортында укып чыккан җырчы җырчы була дигән күпмедер шарт бар элегрәк, әйе бит? Хәзер ул шартлар югалды бит инде хәзер. Хәзер бит ныклап торып тавыш куючы педагоглар да кимеде. Тавыш куючы. Менә соңгы вакытта карагыз әле, бераз зур операда, зур операда, зур ариялар җырлый торган кем чыкканы бар? Зилә Сөнгатуллина, аннан кире Хәйдәр Бигичевлар поколениесе чыкты. Бер менә бер поток. Шуннан соң ах дип шартлап торган бер кеше юк. Әлфинә Альбина Шагимуратова килеп чыкты. Ул Мәскәүгә укып килеп чыкты. Менә бүгенге көнне зур җырчылар әзерләй алмыйлар. Ах дип әйткән.